18 яшь тулгач сайлауларга йөри башладым. Һәм аның мөһимлеге ачык. Һәрбер мөселман кеше ул җаваплы, безнең хөкүмәт, җәмгыять өчен җаваплы. Шуңа күрә без шушында үзебезнең тавышыбызны бирергә тиеш. Һәм мин чакырам башка мөселманнарны, дин әһелләрен, килегез сайлау участокларына һәм үзегезнең тавышыгызны бирегез. Беләсезме, Коръән Кәримдә һәм безнең пәйгамбәр хәдисләрендә без күрәбез, шушы безнең җәмгыять белән элемтәдә булырга тиеш. Ул түгел дин кешесе, мөселман кеше аерым торырга тиеш түгел. Без шушы җәмгыятьтә торсак һәм шушы җәмгыять өчен җаваплы. Без шушы безнең дин китаплары шуңа чакыра. Шушы Рамазан аенда без үзебезнең бердәмлекне һәм шушы җәмгыятьтә, хөкүмәттә, шушы үзебезнең урынны турында да шушы ураза вакытында да искә төшерәбез.